Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Әле шушы көннәрдә генә Татарстан язучылар берлегенең Габдулла Тукай исемендәге клубында язучы, журналист, Бөек Ватан сугышы каһарманнары турында дистәләгән документаль әсәр авторы Самат Шакирның тууына 90 ел тулуга багышланган әдәби-музыкаль кичә булып узган иде. Бүген без сезнең игътибарга, хөрмәтле радио тыңлаучылар, шушы кичәнең бер кадәр кыскартылган язмасын тәкъдим итәбез. Ник кайттым болын буйлатып, тын гына уйга чумып. Кем белгән ут кабызыр дип, каршыма килеп чыгып. Тетрәнеп куйды йөрәгем, уйлар чуалды, тузды. Күз алдымнан тиз-тиз генә егет чакларым узды. Мин аны яраткан идем, тик бергә була алмадык. Байтак еллар читтә йөрдем, туйларны күрә алмадык. Без йөргән бакча эчендә югалган инде эзләр, чыңлады колак төбемдә, улым бар дигән сүзләр. Юк инде, йөрәк җилкенмә, минем дә кызым җиткән. Очрашкач читен икән ул, онытып булмый икән. Кырларыма кайттым, кырларыма. Авылдашлар якын күрделәр, җылы сүзләр әйтеп кул кысарга, хәл белергә игә килделәр. Авылыма кайттым, авылыма. Монда үтте нәни чакларым. Үтсен синдә гомрем, мин синеке, и кадерле туган якларым. Дигән әлеге шигырь юллар белән без бүгенге күренекле истабар язучы, шагыйрь, педагог, журналист, җәмәгать эшлеклесе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Самат Шакирның 80 еллыгына багышланган батырлык һәм матурлык җырчысы дип исемләнгән кичәне башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Әлеге шигырь юллар менә минем кулымдагы шушы тын быйыклы күл буенда дигән шигырьләр җыентыгыннан алынып сезнең алда укылуы бер дә юкка түгел. Чөнки без бүген дә Самат абыйның туган якларына сәяхәт итәрбез. Ул яклардан килгән кадерле кунакларны күрербез, аларның чыгышын карарбыз. Самат Шакир 1924 елның 15 апрелендә татар әдәбиятына бик күп шәхесләр бүләк иткән Әтнә районы Куам авылында дөньяга килә. Бик кечкенәдән әтисез кала. Якташы һәм остазы татар халкының бөек шагыйре Тукай язмышына дучар ителсә дә, Тукайга караганда ул бәхетлерәк була. Күрәсең, әтисенең абыйсы укытучы Нәкыйп малайны үз гаиләләренә тәрбиягә ала. Тумыштан сәләтле Самат башлангыч сыйныфларда укыганда рәсем ясау белән шөгыльләнә. Аның беренче иҗат җимешләре Әтнәдә үткәрелгән яшь рәссамнар конкурсында җыеп әле бүләкләр дә алу бәхетенә ирешә. Тукай Сәгыйть Рәмиевкә язган хатында: "Мин бит синең шикелле саф, куеп куйган поэт кына түгел, мин бит әле дипломат, политик, общественный деятель дә бит" дип язган. Мәшһүр шагыйрь сүзләрен кабатлап, әтинең шагыйрь генә түгел, талантлы прозаик, журналист һәм бөтен гомерен балалар укытуга багышланган педагог булуын да сезгә җиткезәсем килә ди аның кызы Зөбәрҗәт Нуриева. Һәм бу хакта гына түгел, әле бүтән талантлар ягында да безнең өчен хәзер сәхнәгә сөйләргә дип мин профессор Фуат әфәнде Галимуллинны чакырам. Рәхим итегез, Фуат әфәнде. Җәйге төн авыл ягыннан ишетелә тавышлар. Дулкынлана иген кыры, шаулап үсә арышлар. Атлы арба узып бара, юлчы ниләрдер көйли. Әкрен генә искән җилдә башаклар серләр сөйли. Күк гөмбәзе су кебек саф, тирбәлә талгын һава. Күр минем илемнең йөзен, һәркем киң сулыш ала. Тургайлар сайрый, һавадан җиргә ява алкышлар. Илгә муллык бирербез дип шаулап үсә
арышлар. Бу Самат абый Шакир шигыре. Ул да бик күп каләм әһелләре кебек эшне шигырьдән башлый. 15 яшендә Пионер каләме журналында хәзер ялкын инде ул Урман дигән беренче шигыре басыла. Әле мин белмидем дә түгел, ничә китап чыгарганын. Менә якыннары әйттеләр, 38 китабы чыкты дип име. Шул 38-нең санап утырдым, 10-сы шигырияткә багышланган. Шигырь җыентыклары. Ягъни үзигенә дә Самат Шакирның шигырият өлкәсендә зур иҗаты булуын сөйли. Чынлап та аның шигырьләре ул лирик, укыганда шунда ук тәэсир итә. Ул кичергәннәрне кичерәсең, ул күз алдына китергәннәрне күз алдына китерәсең. Ягъни образлы итеп үзенең хисләрен шул шигыриятле итеп бирүнең осталарыннан берсе иде ул. Менә бигрәк тә миңа аның Зүбәрҗәт дигән шигырь җыентыгындагы әсәрләре ошый иде яшерәк чакта. Күрәсең, автор бу шигырьләрне аеруча яратып язган, чөнки кызының исеме бу китапның тышына чыккан. Аның менә шулай беренче бәхетле күнем дигән шигырьләр җыентыгыда әдәбиятка чын мәгънәсендә шагыйрь килүен күрсәткән әсәр булды һәм менә шуннан соң ул чынлап та бик матур атлап китте. Аның да яшьлеге шактый авыр чорга туры килде, чөнки менә 24 ел шулай бит, сугыш башланганда 16-17 яшьлек малай, инде мәктәптә эшләгәч, аны күрәсең бераз гына кичектереп калганнар. 43 елда ул фронтка алына һәм сугышның иң каты вакытларында 43-45 елларда фронтта була. Ул шулкадәр тыйнак кеше. Бер вакытта да үзенең әсәрләрендә, язмаларында үзенең сугышта күргәннәре турында язмады. Бәлки бүтәннәрнең батырлыгы турында армый-талмый изләнде һәм шуны үзенең әсәрләрендә чагылдыра барды. Тора бара аның иҗатының төп кыйбласы әнә шул Бөек Ватан сугышында һәм кайбер очракларда гражданнар сугышы, беренче империалистик сугыш вакытындагы каһарманнарыбызны халыкка җиткерүгә багышланган әсәрләр язуда булды. Ягъни аның иҗаты нигездә документаль әсәрләрдән тора. Һәм ул өлкәдәге жанрларның остасы иде. Әле тема бер нәрсә, актуаль тема, укучыларны кызыксындыра торган име, ләкин шуны матур итеп, үтемле итеп, укылышлы итеп язу икенче әйбер. Менә Самат Шакир шундый осталарның берсе иде. 1962 елга кадәр ул эш вазифалары белән үреп алып барды үзенең иҗатын. 62 елда СССР, Татарстан язучылар союзы әгъзасы итеп алынды һәм шул елдан соң инде ул профессиональ язучы булды. Чөнки безнең кайбер язучыларыбыз кебек, алары да әлбәттә зур эшлиләр, китапханәләрдә утыралар шулай бит һәм бик затлы әсәрләр тудыралар, ләкин Самат Шакир әсәрләрен иҗат итү өчен ил буенча сәяхәт итәргә кирәк иде. Шуңа күрә әлбәттә хезмәт белән, үзен бәйләп куелган эш белән ул бергә үреп алып бара алмый да иде. Һәм шуннан соң аның иҗаты аеруча үрчемле булды. Чынлап та, менә биредә Рафис Корбан инде әйтеп китте, легенда егетләре 1965 елда аның бу юнәлештә чыккан беренче китабы, менә Рафис Корбанның аңа кулы да тигән икән шулай бит, ул китапны чыгарышкан да икән. Һәм бик затлы китап. Менә монда татар егетләренең батырлыгын күрсәткән китап дип әйтте ул, ләкин бер әсәр бар бу китапта. Ул да булса, менә Сталинград сугышы вакытында име Рубен Ибаррури, аннан соң Владимир
Каменщиков учучы һәм татар Хафиз Фәтхетдиновларның батырлыгын берләштереп иҗат ителгән әсәр ул, һәм бу 3 милләт дөньяның 3 кыйткасыннан шушы сугышта очрашкан каһарманнар бер кабергә күмелгәннәр. Менә бу шул кадәр символик әсәр. Менә шуны эзләү, табу өчен күпме юллар үтәргә туры килде аңа. Һәм бу әсәр бик күп телләргә тәрҗемә ителде. Рубен Ибарруриның әнисе Испания Коммунистлар партиясе генеральный секретаре иде. Франко диктатурасы Испаниядә бик күп дистә еллар хакимлек итте. Шул елларда ул Мәскәүдә яшәргә мәҗбүр булды. Рубен да рус телендә тәрбияләнеп үсте һәм ул Совет армиясенең капитаны иде. Менә шушындый име әсәр. Һәм әлбәттә Долорес Ибаррури бу улы турындагы әсәрне укыгач Самат Шакиргә рәхмәт әйтеп хат язды. Һәм бу хат Советлар Союзындагы бүтән матбугат органнарында басылып чыкты. Ягъни татар әдәбиятында Самат Шакирның үзен дә бүтән илебезгә танытты. Аның Хәйретдин Мөҗәй турындагы әсәре Дахау концлагерында тере килеш мишкә тыгып яндырылып үтерелгән каһарманыбыз име шагыйр, полковник, полк командиры. Менә шушы каһарманыбызны ул әсәр герое итеп танытты. Дөрес, аның Советлар Союзы каһарманы дигән исеме булмады Хәйретдин Мөҗәйнең, ләкин шушы китап аның өчен зур бүләк булды. Аның исеме бүген каһарман исемле кешеләр рәтендә йөри. Менә шул дәрәҗәдә танытты. Ә моны кем эшләде? Әлбәттә инде Самат абый Шакир. Һәм аның тагын бер әсәренең герое минем күз алдымда, чөнки аның белән аралашып күп еллар эшләдек. Ул Рой Вафа улы Гатауллин Казан педагогия институтында доцент булып эшләде гомер буе. Ул сугышта яралана һәм фашист аның авызына атып китә. Инде тәгаен үтердем дип әйтеп шулай бит. Менә мөгъҗиза шундый хәлдән соң да Рой Вафич исән кала. Һәм кайтып әле менә 1-2 ел мин аны күрдем, әле вафат дигән хәбәрен ишеткәнем юк, алай исән була күрсен име. Менә бүгенге көнгә кадәр Рой Вафич яшәде. Һәм ничек кенә име яшәде әле. Гази Заһитов беренче җиңү байрагын Рейхстаг түбәсенә кадашкан геройларыбызның берсе, аның турында да беренче башлап Самат абый Шакир язды. Менә бу Хәйретдин Мөҗәй дидем бит әле, бик кызыклы күренеш. Менә аны шушы детальне эзләп табу өчен махсус Казакъстанга барып, Алматага барып, композитор Латиф Хамидине эзләп табып, аңардан рәсем алып, менә шушы китабына Хәйретдин Мөҗәй белән әлеге Латиф Хамидинең бергә фронтта төшкән рәсемен урнаштырган. Менә шул кадәр иренмичә име шушы рәсемне урнаштыру өчен генә дә никадәр юллар үтте. Ягъни аның 38 китабы ул өстәл артында утырып кына түгел, бүтән ил буйлап йөреп язылган әсәрләр алар. Менә без әле күптән түгел генә аның Шамил Рақипов, Шаһинур Мустафин, бүтән язучыларыбызның шушы бик ватан сугышындагы геройлыкларны күрсәткән әсәрләрен туплап, мәктәп китапханәсе сериясендә бер китап чыгардык. Һәм менә яңа китабы шушылай бит өстәлебездә ята. Шул рәвешле Самат Шакир үзе артыннан әдәбиятыбызда мул өлешен калдырды. Аның иҗаты яши, дәвам итә. Иң мөһиме шул. Менә без язучыларыбызны шушылай искә алган вакытта күп кенә чиракларда әйтәбез. Фәлән язучының бәхете аның менә хатыны кешелекле булуында, аны
ихлас яратуында, үзе исән чагында гына түгел, бәлки үзе дөньядан киткәчтә аны кайгыртып, рухын кайгыртып шулай бит. Аның әсәрләренең халыкта яшәвен кайгыртып яшәүче хатыннары булуда дип әйтәбез. Менә Әлфия ханым нәкъ шундый тыйнак, ихлас ханым иде. Һәм менә кызы Зөбәрҗәт тә шушылай бит. Бу эшне бик матур дәвам иттерә. Самат Шакирның оныгы Аида менә әле узган җәй генә Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты белгечлеген алып, диплом алуы, шулай ук бу династиянең әлеге юнәлештән эшне дәвам иттерүе турында сөйли. Без аларга да бәхет телибез һәм Самат Шакирны әтиләрен, бабаларын шушылай кадерләп искә алып яшәгәннәре өчен бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Фуат әфәнде. Инде мин хәзер артык сүзгә бирелмичә, сәхнәгә җыр-җырлар өчен Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһировны чакырасым килә. Сара Садыкова кие, Самат Шакир сүзләре. Күәм җыры. Хөрмәтле дуслар, хәерле көннәр. Бер-ике сүз генә әйтеп узыйм әле. Күәм авылына кайтып, Балан авылына кайтып, Балтачакларына, Арчаякларына. Самат абый, Сара Садыкова, мин шушы җырны җырладым. Бик кызык хәлләр булган иде. Сарапа гаҗәеп матур, алсу күлмәктән, бик туфлилардан, калфактан матур итеп әзерләнеп, сәхнә артында басып тора. Самат Шакирга сүз бирделәр дә. Авылда инде кичкенә генә клуб, анда килеп керүгә үк пәрдә артында әллә нәрсә урында юк. Самат, син шулай чыгасыңмы ди, туфлиларын бит юмаган, итмәгән ди, алыштырмаган, нишләргә инде? Хәзер Самат абый загыйлап тормады, туфлиларын салды да носкидан чыкты да басты. Юк инде нәрсә уйламады да аның гайбе дә, юк инде. Сарапа азапланды. Ой, Ходаем, ой Аллам, бу ни хәл инде бу дип шулай. Бик тә инде борчылган иде шул хәлгә. Сарапа инде сәхнәне изге урынды инде матур иттереп күрәсе килгән иде. Шушындый галәмәт хәл, кызык хәл булган иде. Һәм очрашуда без менә бу Күәм җырын кайтып тапшырдык авыл халкына. Аннан соң Әдхам абый дигән җитәкче бар иде. 11 елдан соң яңадан кайткачтан бу язма бит әле һаман да саклана ди. Бөтен авылга яңгыратып, авыл радиосы аркылы яңгыраткан иде. Миңа ишеттерде. Аннан соңрак тагын бер туры килеп әле. Тулы бер музейда икән очрашу булды. Бөтен укучылар хор ясап, Күәм җырын җырлаганнары хәтерендә. Менә шулай иттереп җырларны авылга ныклы рәвештә тапшырып калдыру гадәте бар иде. Күәм җыры. Күәмнәрдә минем туган җирем, Күәмнәрдә якты хисләрем, дулкынланган иген кырларында, татлы икмәк исен исенәдем, tatlı ekmek isin isnedim. Aşıt boylarını da hatta ölen, il boylığı altın küşüller, oğlan benim igençler yırtı, anda barsı tırış kişiler, anda barsı tırış kişiler. Altın igeni bilgen tulgan kırlar, multırmışka küngil şatlana, Avlam benim igençiler jire, dantı tağıl bütün yaktada.
тауыл бүтін яқтада. Ömrüda minəm doğan jirim, ömrüda yoxdu hislerim, dulqınlanğan igen qırlarında, tatlı ekmek isin isnedim, tatlı ekmek isin isnedim, tatlı ekmek isin isnedim. İskender Бектахиров. Абайында татар sanat kazan artisti Ahmet Karimov buldu. Rahmet sizge jigitler. Şınlap da İskender aytib ketkençe, Kuemde bu жерni bugün yangıratalar mı iken? Yok mu iken? Münasın hazır uzaklamay bilirbiz. Kuem mektebinde Tatar tili hem edebiyat okutuşusu, muzey jitekşisi, muzey direktörü, Gumumen mektep avılı, mektebi bağların şakırasım kile. Hazır min sözüne Sadri ve Aliye Gabdullah kızına birem. Rahim itigiz. Biz etne yağından, Kuem avılından, Samat Şakir'nin tuğan yağından sizge kaynar selam alıp kildik. Etne yağı edipleri, Tukay, Sibgat, Samatlar, şiiriyetleri unutulmaz kileşek, buğun qabatlar degen şiiri yollar bilen başlaysam kile özümnün kısqağına çıkışımını. Ey, bizning yoktaşımız ol Samat Şakir. Avılımızda tuğup üsken. Bugünkü günde biz onun bilen şın көңілден gururlanabız. Özüne 74 yaş tulğan günde mektebimizde muzeye tizildi. Hem şuşu muzey bizning mektebimizde tüp terbiye üzeri bulup tura. Muzeyda her vakit daimi ravishda uchrashuvlar, şiir kişeler o'tkazamiz. O'zi bizning veteranlarimiz, avul kişileri gina tugil, rayon mektep o'quvchilari da bizning muzeyning daimi qo'noqlari. Samat Şakir'ning muzeyinde şahsiy aybirlari, kitoblari, gazeta tiplemeleri saqlana. Hem bir ko'p materiallar. Biz onlarni elida öğrenip bita olmaymiz. Ko'pgina respublika ko'lamida uyushtirilgan konferensiyalarda o'quvchilarimiz o'ngishli chiqish yasab keladi. Hammana siz aytgan Kuemlarda mening tug'an jerim, jirin albatta biz har bir jir darisida, har bir sinfda iletamiz, jirli bolalarimiz. Chunki bizning bolalar uyushmasi naq mana Samat Şakir ismin yerda. Endi o'quvchilarimiz da bizning ko'pgina o'ngishlarga erishdilar. Yil sayin bizning Samat Şakir prezina hatki yarışları o'tkaziladi. Umuman terbiye saatlerinde, onun bolalar için yazılgan eserlerinde, hem patriotik temaga yazılgan eserlerinde o'qiymiz, öğrenemiz. Bizning için internetga kirib, nindi de soğuş turunda materiallar tabu kerak tugul. Ol bizning o'zimizning muzeyimizda Samat Şakir ijatında. Endi sözümni qisqagina tutib, biriga shunlabda o'zimizning onun ijatini öğrenibimizni sizga dalillab ko'rsatir uchun Kuem maktabi o'quvchilarini biriga chaqiram. Aydigiz bolalar, rahim etigiz biriga. Менә тагын 7 жылы язлар. Барлык дөнья ямгә күмелә. Тик юк арабызда Самат абый. Әллә нәрсә киттек күңелдә. Гомре буе халкы өчен иҗат итте, бирде күңелен. Тәрҗемә итеп чит ил халыклары укыяның җырын, шигырен күп эшләде, әмма китеп барды. Безне ташлап ушбу тормыштан. Аңа рәхмәтледер, димен, хәтта ятып калган ирләр сугышта. Юк, төшермик дуслар күңлебезне. Самат абый безнең арада. Аның чәшкән иҗат рылыклары мул уңышлар бирә һаманда. Минем әти-әни укып үскән аның шигырьләрен, җырларын, мин яратам шигъри әсәрләрен. Күмнәрдә аның моңнары. Искә алып Sizne җыелыштык. Казан шәһәрендә бүгендә юк, искә алу өчен оныту кирәк. Ә сез һәр чак безнең күңелдә. Зур горурлык хиссе белән яна. Безнең өчен сезнең йөрәкләр. Безгә олы ярдәм
Самат абый, сез биргән дәрт, сезнең теләкләр. Самат Шакир, җәйге таң, эй матурсың минем авылым, эй күңелнең перәсе, ул сулар, урман болыннар, эй аның саф һавасы, мин кайтам бер сукмактан, таныш басулар аша, таң нурлары әкрен күк йөзенә туташа, актыман ашы суыннан болынга таба үрли, чыклы үләннәр җемелди, тирә-як шундый серле, вак чуер ташлы ярлардан кошчыклар очып уза, кайдадыр бер көтүләклек, ни өчендер бер туза. Баш иеп зәңгә чәчәкләр, миңа сәлам бирәләр, гүя алар йөрәктәге шатлыгымны беләләр. Таң ата, һава яктыра, кызгылт нурлар үрлиләр, зөбәҗәттәй суның өстен алсу төскә бизиләр. Шаулап аккан чишмәләрнең сулары якын миңа, бергә уйнап үскән туфрагым алтын миңа. Матур таң, яктыр тизрәк, нурлатып барыр юлым, әнә авылым, көтәдер күк, сөйгән ярым, күз нурым. Самат Шакир шыпшык керде. Түр тәрәзә ачык иде, бер шыпшык ышып керде. Керүен чыга алмай, өйдә айкалып йөрде. Шыпшыкны күргәч песинең, шар булды ике күзе. Шыпшык дер калтырый, песигә карый үзе. Песине куып җибәргәч, шыпшыгым тынып калды. Сиздермичә әкрен генә мин аны тотып алдым. Бакчага ышырдым аны. Шыпшыгым рәхмәт укыр, мин куйган бодай тарыны тымшыгы белән чукыр. Самат Шакир башын иеп тора, 3 нарат. 300 нарат болын буенда без 3 малай аны яраттык. Урак айлы җәйге кичләрдә атларны без шунда тараттык. Без 3 малай атлар яраттык. Атлар тишләсә дә, типсә дә, яшь агызып игә кайтмадык. Чишмә суы белән юдык та, ат өстендә атлар сакладык. Без мендәрдә йоклап ятмадык. Ушак яктык. Авыз күмерле бәрәңгеләр ашап каралды, йолдызларга карап сөйләшеп, әкиятләр шытты, яралды, без чыгара идек аларны. 3 наратның имеш төбендә бик борыннан алтын күмелгән, ялган икәнлеген белсәк тә, безгә моннан ләззәт бирелгән алтын ушактагы күмердә. Кинәт шунда яшен яшнәде, булыт чыкты аклы каралы, чыкты булыт, күкләр күкрәде, атлар төрле якка таралды. Кабат күрә алмадык аларны. Солдат булып кайттык өйләргә, каршылады булын 3 нарат. 3 малайның кайда икесе? Таныш җиргә килдем мин кабат. Башын иеп тора 3 нарат. Самат Шакир үлемнән көчлерәк. Курск өлкәсе, Петровск авыл янында каты сугышлар башлана. Подполковник Мөҗәһит Хәйретдинов полкны атакага күтәрә. Фашистларның өстен көчләренә каршы сугышта шактый кеше ятып кала. Дошман полкны камарга чамалый. Хәйретдинов: "Алга! Ватан өчен, баһадирларым!" дип кычкыра һәм дошманга каршы баруын дәвам итә. Бу турыда ул сугыш измалары дәфтәрендә булай дип яза: "Нинди хикмәт белән исән калганмындыр. Шул ватан йөрәктә булмаса, сугышның беренче көненнән бирле көне-төне үлем арасында йөрмәс идем." Әйе, сугышларда чыныккан легендар командир Хәйретдин Мөҗәй иң кыен, иң куркыныч вакытларда да каушап, куркып калмый. Каты сугышларның берсендә алар чылганышка эләгәләр. Фашистларның танклары, үз йөрешле орудияләре һәм самолетлары күп була. Солдатлары тагы да күбрәк. Ләкин моңа карап совет сугышлары куркуга төшмиләр. Батырларча сугышалар. Дошманның берничә атакасын кире кайтаралар. Совет солдатлары өстенә кара булыт булып гитлерчлар ябырылалар. Әйе,
эш шәптән түгел. Командир Мөҗәһид Хәйретдинов уйга кала. Аның йөзе кырыс, ике каш арасы батып кергән. Күзләрендә ачу утлары ялтырый. Блиндаж тәрәзәсендә сугыш дәһшәте күренеп тора. Немец танклары ата-ата алга үрмәлиләр. Алар артыннан акыра-бакыра автоматчылар йөгерә. Өстән кара тәрле самолетлар бомбалар ташлый. Командир ишеккә карый. Аннан ашыгып адъютант килеп керә һәм кызу-кызу сөйли башлый. Иптәш подполковник, эшләр харап. Пол чыганышта фашистлар безне капчыкта калдырып тамам кырып бетерергә чамалыйлар. Подполковник адъютантка карап ала. Улман матиргә баткан, башыннан пар күтәрелә. Ашыкмыйча гына сөйләгез. Сугышта каушау үлем олды. Мөҗәһид Хәйретдинов. Бираздан соң кисәтү ясый. Паникага берилмәгез, ишетәсезме? Без бу сугышта барыбер җиңәчәкбез. Бәлки, ди ул авыр сулап, без бу сугышта һәлак булырбыз. Ләкин фашист илбасарлары һичшиксез җиңеләчәк. Самат Шакир, тол хатын. Матур гына гомер иткән чакта, яп-яшь килеш калдың иреңнән. Йөрәк үзгә шомлы хәбәр килде. Илнең кояш баеш чигеннән. Ал япкыч һәм яулык читләренә яңгыр түгел яшьләр тамдылар. Шаугыр килеп торган өйнең түре ишек алды бушап калдылар. Мәхәргә дип биргән күлмәгеңне сандыгыңа төреп салдыңмы? Кичләрендә киеменә карап, аны сагынып искә алдыңмы? Улы үсә нәк әтисе кебек, шуңа карап, дисең, юанам, күреп белә идем мин иреңне, күз алдыма китереп уйланам. Таза иде, эшкә булган иде, кала иде һәр ел батырга. Тик аз туры килде бу тормышның рәхәтлеген аңа татырга. Җитәкләшеп атлап барган чакта бәхетегезгә кылыч суздылар. Тешне кысып түзгән утлы еллар күпме кайгы китереп суздылар. Тыллы хәле белә, җиңел түгел. Ошрагандыр юлда киртәләр, кайчак фәлән белән күрдек диеп, күпме ялган гайбәт иртәләр. Кияүләр дә сиңа табылгандыр, ошагандыр бәлки кайберсе. Күршеләр дә үгет биргәннәрдер. Яшь гомереңне итмә кадерсез. Кем уйларсың гомер иткән чакта, калырсың дип яшьләй, тыл булып, сугыш авырлыгы күреп торам, маңгаеңа төшкән сыр булып. Хезмәтендә күпләр мактый сине, тырышлыгың белән данлы син, ачы кайгыларны җиңеп чыккан, саф күңелле, олы җанлы син. Самат Шакир минем авылымда Тукай булган. Минем авылымда Тукай булган. Моңы калган сеңеп урамга. Шагыйрьне мин күргән кебек булам. Бырма юлга карап торам да. Ул солдатка каралырга кайткан. Туры безгә әтнә юллары. Тукай узган моннан. Әле дә булса, яңгыр кебек Тукай моңнары. Кайын сарыга кайта апасына. Кыңгыраулар шыңлый дугада. Каршыда 5 мәчетле авыл. Гер шайкыйлар кызлар буада. Сорау бирде шагыйрь. Кайсы авыл? Килеп җиттек инем күәмгә. Монда юллар бик күп. Җигелдегә, әтигесе китә күңәргә. Ат туктады. Кое каршындагы җил капкалы ишек алдына. Кузна уйный авыл малайлары, берне бер дә унны алгына. Балачакта кузна уйнау кая? Хәсрәт, кайгы, ачык күз яше. Шыдамады шагыйрь малайларга. Мин дә уйныйм әле дип дәште. Шагыйрь Тукай килгән дигән сүзләр олы урамнарга таралды. Җыйналдылар картлар. Ул бит белә, киңәш итәр сүзләр бар әле. Зарландылар налог күп килүдән. Җир суга да байлар хуҗа дип. Безнең ише ярлы ябагайга, кая барсаң да шул бер нужа дип. Шагыйрь барына да җавап бирде. Шигырьләрен яттан укыды. Күәм генә түгел, барлык Рәсәй гүя аны тыңлап утырды. Минем авылымда Тукай булган. Кайынсарга киткән аннары. Сагына аны авыл кешеләре. Сагына инеш,
Шишмә таулары. Рәхмәт сезгә, күәмнәр. Шынлап та шулай авылдашыгызны зурлаган өчен сезне дә шулай зурлап киләчәктә искә алырлар дип уйлыйм. Рәхмәт, тагы бер кат алкышлыйк әле Күәм авылы мәктәбен. Шынлап та Тукай турында язган шигырьләрнең яңгыравы бүген юкка гына түгел. Мин сезне барыгызны да 26 апрельдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында үтә торган шигырь бәйрәменә чакырып калам. Анда кабат сезнең белән шулай матур иттереп күрешербез дип уйлыйм. Ә хәзер безнең менә операторыбыз Алмаз әйтә, архивта әле Самат Шакирның үзенең тавышы да язылган икән. Әйдәгез, аны да тыңлап карыйк әле. 3нче очрашу. Палаткадан чыкты яшь кенә кыз. Энемме дим, әллә төшемме? Бу шул бит дим. Күз алдына китереп, иң кадерле якын кешемне. Шымырт күзләр, кыйгаш кара кашлар, таныш миңа кара чәчләре. Тик исеме белән эндәшсәм дә, ул кыз миңа берни дәшмәде. Бераздан соң, мин Миләүшә булам. Сез әйткәне әни исеме, ул сугышта үлгән, диде дә ул, кинәт шунда сүзе киселде. Күз яшьләрен сөртеп атлады ул, озак карап тордым китмичә, ник җибәрдем диеп üzгәләндем, сүзләремне дәвам итмичә. Сугыш елларында сөйгән кызым, ишетәм синең моңлы җырларың. Ах, нигә соң алар тиз üzелде? Җырла инде, тыңлармын. Тынбакчада иң беренче тапкыр сөям дигән идем кадерлем, аннан соң Кавказ итәгендә чираттым шул синең кабрең. Төшләремә кирип идәттең син. Хуш, хуш диеп кулың изәдең. Кызым Миләүшә дип белмәдем шул. Рәсемеңне Миләүшәләр белән бизәдем. Җәйге җилдә башын ия-ия, миңа сөйли кебек кушкаен. Дөнья диңгез, анда гаҗәп-гаҗәп очрашулар була дускаем. Менә бу Самат әфәнденең үз тавышы булды инде. Чынлап та аның иҗаты белән танышып кына калмадык, сез әле аның тавышын да ишеттегез. Сәхнәдә җыр болыннардан икәү йөргән идек. Сара Садыкова кие, Самат Шакир сүзләре җырлый, Зөлфия Зарипова.
Зөлфия Зарипова. Хәзер мин сәхнәгә Самат Шакирның якташын, күрше авылы кызын чакырасым килә. Әлескер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында музей мөдире, Татарстанның халык артисткасы Луара Шакирҗанова. Самат Шакир багышлап язган бу нарат минем дә күз алдымда. Яшьлек елларында шушы юлдан узган идек. Нарат. Юл читендә озын нарат үсә. Күккә сузган нәфис гәүдәсен. Эссе көндә күпләр чатыр итә аның күләгәсен, шәүләсен. Хәтерлим мин аны бала чактан. Күренде ул баскыч төбеннән. Күпме юлчыларны уздырган ул хәзергәчә туган көненнән. Тасма кебек тигез һәм олы юл узаның тамыры өстеннән. Кемнәр аны монда утырткан соң? Кемнәр зифа итеп үстергән? Эй, наратым, һаман нык торасың. Хәлдән таеп җиргә аумыйсың. Җәйге җилдә арышларга кушылып, әкрен генә син дә шаулыйсың. Селки-селки яшел ботакларын кемне чакырасың? Наратым, сиңа текәп карыйм, якын күреп. Бала чактан сине яраттым. Сез ишеткән шушы нарат шигырен инде җырда да тыңлап карыйк. Әлеге шигырьгә музыканы Фәрит Хатипов язган, ә башкара Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты, Татарстанның халык артисты Рафаэль Сахабиев. 3 нарат. Яшьлегемдә яшел булып, һаман яши минем уемда. Без малай айлы төннәрдә, атлар көтүк елга буенда. Яшь маратлар үскән болында. Атка чабып уйнап барганда, уздырмыйбыз дилек ятларга. Җыламады кайчак егылып, калсак та без ярсу атларда. Уздырмабыз дилек ятларга. Таңда яшен яшнәде, ак болытлар күккә каралды. Атлар кебек безнең дусларда, төрле якка яуга таралды.
Сез язучы, журналист, Бүйük Ватан сугышы каһарманнары турында дистәләгән документаль әсәрләр авторы Самат Шакирның тууына 90 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичәнең бер кадәр кыскартылган язмасын тыңладыгыз. Татарстан дулкынында программасы шушының белән тәмам. Аны эфир өчен техник инженер Фәнис Саттаров, тауыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, режиссер Әлфия Гыйлаҗи, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.